Районда безнең заман фестиваленнән уңышлы чыгыш ясап кайтучылар белән очрашу гадәте яши. Быел да фестивальдә район иҗат коллективлары да катнашып, призлы 3нче урын алды. Быелгы чара ТАССРның 100 һәм Бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланды. 17 декабрьдә Энергетик мәдәният сараенда башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галиев әлеге коллектив белән очрашты, оралашты. На плечи молодежи всегда ложится очень много. Республика шул исәптән районыбыз эшче яшьләренең иҗатта, спортта үзләрен сынаулары куандыра. Афәрин, булдырасыз, уңышларыгыз сөендерә, ди Эмиль Галиев. Очрашуда фестивальдә катнашучыларга изге теләкләр юлланып, рәхмәт сүзләре җиткерелде. Очень приятно. Иҗат, спорт ярышларында гына түгел, шәһәребез тормышында да актив катнашсагыз иде. Ирешелгәннәр белән тукталмыйча, киләсе елга тагын да зуррак уңышларга ирешегез. Моның өчен сезнең потенциал җитәрлек, ди Эмиль Галиев. Яшьләребез елда әлеге фестивальдә уңышлы чыгыш ясый. Эмиль Галиев фестивальдә катнашучыларга рәхмәт хатлары тапшырды. Резиме Кашапова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.